Шәрыкның бейек уллары. Ибн Сина. Дәвалау сәнгатенең хөкемдары. Хармейсан авылы янында бер авыл булган. Әфшәнә. Әтием Әфшәнәдә бер хатын кызга өйләнгән. Иң элек мин 980 елда, соңрак исә бер туган энем дөньяга килде. Соңрак гаиләбез Бохарага күченде. Ун яшемдә мин инде Коръәнне яттан белә идем. Әдәбиятны да тулысынча өйрәнгән идем. Соңрак исә мантыйк, геометрия, физика, метафизика белән шөгыльләндем. Соңрак тыйб, ягъни медицинага мөрәҗәгать иттем. Әлеге темага караган китаплар укыдым. Кыска бер вакыт эчендә әлеге теманы да бик яхшы үзләштердем. Шундый дәрәҗәгә ирештем ки, тыйб буенча бөек галимнәр дә миннән тыйб буенча дәресләр ала башлады. Мин ул вакытта 16 яшьлек бер бала идем. 16 яшендәге әлеге ир бала соңрак дәвалау сәнгатенең хөкемдары буларак танылачак Ибн Синадыр. Европада аны Авиценна дип атыйлар. Урта гасыр Европа китапларында аны башына таҗ кигән тыйб патшасы буларак тасвирлыйлар. Уң ягында Галенос, сул ягында исә Хиппократ. Ибн Синаны белмәгән кеше юктыр. Ислам чыганаклары исә аны Әшшә юр-рәис дип тасвирлый. Менә 13нче гасырда яшәгән фикриясе Роджер Бекон аны фәлсәфә султаны буларак тасвирлаган. Шул ук вакытта бер геолог, физика, химия галиме, рухлар хакиме һәм музыка белгече, белем иясе, шагыйрь һәм дәүләт кешесе. Греклар өчен Аристотель никадәр мөһим булса, ислам дөньясы өчен Ибн Синадыр. Кешелек дөньясына ясаган йогынтысы өчен аның дошманнары аны сихерче дип атаган. Дуслары исә аңарда илаһи сыйфатлар барлыгына ышанган. Ул яшәгән гасыр Төркистан өчен шактый катлаулы бер чор. Ул туган вакытта Аббаси халифлегенә бәйле булган Саман угыллары патшалыгы инде көчен җуйган була. Аббаси халифләре абруйларын югалткан була, төрле өлкәдә төрле гаиләләр хакимлек итә башлый. Буахиләр, зиярилар, дәгъләймиләр, мәмүриләр һәм ике зур көч булган караханлылар белән газналиләр бөтенесе патшалыкка, ил белән идарә итүгә дәгъва кыла. Ибн Сина бер шәһәрдән икенче шәһәргә күченеп йөрергә мәҗбүр була. Кайчак бер солтан сараенда иң кадерле кунак, кайчагын шәһәрдән яшерен рәвештә качып китә торган бер юлчы, кай вакытта бер зинданда тоткын. Ибн Сина берничә өлкәдә зур уңышка ирешә. Шуңа да карамастан, без аны иң элек тыйб белгече, ягъни дәвачы һәм фәлсәфәче буларак беләбез. Юл чыннан да тыйб өлкәсендә кыска вакыт эчендә бик зур уңышларга ирешә. Хөкемдарлар арасында да ул тыйб белгече һәм астролог буларак яхшы таныла. Сәламәтлек сагында тыйб тора, язмышлар ачыклауда иң мөһим вазифаны йолдызлар башкара. Шуңа күрә табиб белән астролог иң мөһим, иң кадерле һөнәр булып саналганнар. Фәлсәфә исә теләсә кайсы чирда сыман Ибн Сина чирында да кешене дулкынландырган, уйландырырга мәҗбүр итә торган бер гыйлем булган. 16 яшемнән соң ел ярым вакытны уку һәм белемне камилләштерүгә багышладым. Мантыйк белемен укыдым һәм фәлсәфә буенча бөтен китапларны яңадан укып чыктым. Һәм шушы ел ярым эчендә мин бер генә төндә йокламадым.
bir fikir миңа тынгылык бирмәде. Әгәр дә белем дөньясында уртак бер юл тапмасам, мәчеткә китеп, намаз укып, бөтен матурлыкны яраткан Аллаһы Тәгаләгә дуга укырмын. Шушы гамәлем белән мине чылгап алган караңгылыкны яктыртуын, катлаулы, авыр булып тоелган мәсьәләләрне чишүен сорармын. Шул рәвешле бөтен мәшәкатьләрем хәл ителә иде. Ибн Сина әлеге сүзләрне шәкерте Җузҗанәгә яздырткан вакытта шулай итеп калдырган. Өйрәнеп калган бөтен әйберне дә мин бала чагымда өйрәнеп калдым. Шушы чактан бирле үзем өчен бернинди яңалык та ачмадым. Шулай ук ул вакытта ул мантыйк, физика өлкәсендә белемнәрен ныгыткан, метафизика белән дә кызыксынган. Инде Бухара солтанының бер генә дәвачыда давалый алмаган чирен дәвалаганнан соң, әлеге яшь егет өчен сарай китапханәсенең бөтен ишекләре ачыла. Соңрак янгында юкка чыгачак әлеге китапханәдә ул һәр китапны укып чыга. Ибн Сина музыка яраткан. Кешеләр матур-матур көйләр тыңлар өчен җыелышкан мәҗлесләр дә аның күңеленә хуш килгән. Ул үзе дә ут уен коралында бик оста итеп уйнаган. Инде шигырь, рубай сөйләүдә аңа тиңнәр булмаган. Ут уен коралын кулына алып, чыгышлар ясаган. Аның каләме исә зинданда булсынмы ул, юл өстендәме, анысы мөһим түгел. Аның каләме һәр вакытта да кагаз белән берлектә. Сарай китапханәсендә сакланган китапларны укып чыгып, ул бөтен гыйлемне дә үз эченә туплаган Әл-Хикмәтул Әрузия китабын яза. Аңа ул вакытта 21 яшь була. Һәр бер көнен ул хезмәткә багышлый, укыган китапларга шәрехләр өстәп куя. Әткәм вафат булды. Сезнең әтиегезнең үлгәне бармы һич? Минеке менә вафат булды. Көл булдым. Әтисенең вафатыннан соң Ибн Сина тормышы үзгәрә. 22 яшендә әтисез калган Ибн Синаны язмыш иңелек Бухарадан күргәнчкә, аннан Фәрага, Бауәргә, Туска, Шакканга, Сәмәркәндкә, Җәҗармга һәм ниһаят Хәзәр диңгез ярында урнашкан Җурҗанга илтә. Шәкерте Җузҗанна белән дә ул монда таныша. Самани хөкемдарының үлеменнән соң ул Бухарадан китәргә мәҗбүр була. Яңа яклаучысы Хорезм әмире Али бин Мәмун. Ибн Сина үргәнчне юкка гына сайламый. Әлеге шәһәр Урта Азияның иң дөрес, иң камил калаларының берсе саналган. Тик бөтен галимнәрнең яклаучысы булган Мәмун Ибн Синаны яклый алмаган. Султан Мәхмүд Ибн Синаны Газнәгә чакыра. Тик бөек галим әлеге чакыруны кире кага. Ни өчен? Чөнки Газнәдә фәлсәфәгә булган тискәре мөнәсәбәттән ул хәбәрдар була. Ибн Сина Газнәгә китмәячәк, ләкин Хорезм солтаны янында да кала алмаячак.
Оның артыннан корал белән коралланган 100 атның чыкканын белеп алгач, Ибн Сина Хорасан өлкәсендә шактый гына танылган Нишабу шәһәренә кача. Моннан ул Мәшһәдкә күченә. Джурджанга килеп җиткән вакытта исә Зиярилар солтаны Кәүбүс инде күптән вафат булган була. Ибн Сина Дихистанга күченә, чирли башлый. Яне Джурджанга әйләнеп кайта. Әтисенең үлеме аңа зур йогынты ясый. Ул гомере буе агачтан аерылган яфрак сыман бер шәһәрдән икенче шәһәргә, бер җирдән икенче җиргә күченеп йөри. Сыгыначак бер генә шәһәремдә калмады. Кыйммәтем артты, тик хезмәтләремнән файдаланачак берәү дә табылмады. Патша сарайыннан зинданга. Ибн Сина тормышында бу вәһиләр чиры 12 ел дәвам итә. Ул шушы елларда зур авырлыклар кичерә. Йортын тикшерәләр, барлык мал-мөлкәтеннән мәхрүм итәләр. Башта аны вәзир дәрәҗәсенә күтәрәләр. Соңрак исә дәүләт кешесенә тиешле бөтен ташламалардан да мәхрүм итәләр. Ләкин солтанның сәламәтлеге какшагач, аны янә сарайга чакыралар һәм аңа икенче тапкыр вәзирлек дәрәҗәсе бирелә. Көндүзләрен сарай эшләре белән мәшгуль булган Ибн Сина төннәрен шәкертләре белән үткәрә, аларга дәресләр бирә. Шушы арада Китабуш-Шифа әсәренең физикага багышланган өлешен Әр-Кану дигән беренче китабында яза. Ләкин бу вәһиләр кулы астында ул яши алмый. Шуңа күрә аның иң зур теләге Какуиләр хөкемдары Әләүд-Дәүлә янына күченү. Шушы дәвердә ул Әләүд-Дәүлә белән яшерен рәвештә хатлар алыша. Шифа исемле китабында язып бетерә. Кыскасы, аның фәнни эшчәнлеге бер мизгелгә генә тукталып калмый. Әләүд-Дәүлә белән хат алышканы билгеле булгач, аны Фердеҗан авылындагы бер манарадагы зинданга утырталар. Әлеге зинданда 4 ай утырган вакыт эчендә ул Әл-Гидаят китабын, Хайя бин Яксан рисаләсен һәм Әл-Кулуч китабын яза. Аллегория ысулы белән язылган беренче әсәр булган Хайя бин Яксан соңрак Ибн Рөшд һәм Ибн Туфияль тарафыннан өйрәнеләчәк һәм Даниэль Дефоның Робинзон Крузо әсәре эчендә чыганак булып торачак. Büyük kaçış. Мең 24 елда Хемаданнан дәрвиш булып чыгып киткән 5 кеше тып-тын атлап бара.
Алар кешеләр талаучы кабиләләр, тауларда яши торган каразыйлар, сахралар аша атлап бара. Ниһаять, Исфан якларында аларны Әләүдәүлә кешеләре каршы ала. Ибн Сина чәчәкләргә күмелгән Исфан өлкәсен, аның матур-матур сарайларын, биналарын ышата. Биредә эшләргә тели. Ныфсы җиһан, ягъни дөньяның яртысы буларак тасвирланган Исфанның әлеге зур мәйданында ул Әш-Шифа китабын тәмамлау белән мәшгуль. Әлеге әсәр кешелек тарихында бер кеше тарафыннан язылган иң зур фәлсәфә һәм белем энциклопедиясе. Шифаның метафизикасы 12-нче гасыр азакларында латин теленә тәрҗемә ителә һәм шул рәвешле Ибн Синаның әлеге әсәре Роджер Беконга зур йогынты ясый. Европада фәлсәфәнең әлеге агымына авиценналык дип исем кушалар. Исфандагы гүзәл көннәр дә санаулы. Газнауи солтаны Мәсуд шәһәрне яулап ала. Солтан гаскәрләре Ибн Синаның йортын һәм аның гаҗәеп китапханәсен яндыра. Яңа гына язылып беткән Инсаф әсәре дә әлеге янгында юкка чыга. 23-тән торган әлеге әсәрдә Аристотельнең бөтен әсәрләренә аңлатма бирелә. Кызганыч, ләкин әлеге җәүһәрдән бер нәрсә дә калмаган. Шулай ук Исфанда тәмамлаган тагын бер әсәре Әл-Канун фи Тибса дип атала. Әлеге әсәр Ибн Синаның иң зур энциклопедик әсәре. Борынгы заман медицинасы белән ислам тибын бәйләгән әлеге әсәр 600 ел буена бөтен дөнья буйлап медицина буенча төп китап булачак һәм башка телләрдә языла торган әсәрләр өчен чыганак булып торачак. Әлеге әсәргә Көнбатышта да, Шәрыкта да Тиб Инҗиле дигән исем бирелә. Медицина факультетларында аны әнә шулай атыйлар. Тиб һәм фәлсәфә өлкәсендә 100дән артык әсәр язган 11-нче гасырның бөек ислам физигы Ибн Сина тарих фәнендә дә үзенең кабатланмас тирән изен калдыра. Ул туфрак һәм тауларның ничек барлыкка килгәнен аңлата. Ибн Синага кадәр таулар шайтаннар тарафыннан оешканына инанылган иде. Ибн Сина исә тауларның үсемлек һәм хайваннарның калдыкларыннан оешканын аңлата. Аның әлеге фикрен куәтләгән беренче кеше Леонардо да Винчи. Шише алмаган бердән-бер табышмагым әҗәл табышмагы. Какуи хөкемдарының сәламәтлеге өчен җаваплы булган табиб буларак, Ибн Сина патшаның һәр сәфәрендә катнашырга тиеш була. Ул нык арый,
Шушындый сәфәрләрнең берсендә ул Калит чиренә юлыга. Башкаларны әлеге авырудан ипләп кенә дәвалаган Ибн Сина үзен тиешенчә дәвалый алмый. Ул даруның дозасын дөрес бүлми булып чыга. Нәтиҗәдә ишәклегенә зур зыян китерә. Шул рәвешле бөек табиб гомеренең соңгы көннәренә кадәр Калит чиреннән интегеп яши, газап чигә. Әләүдәүлә белән бергә Исфаннан чыгып китеп, Хемаданга барган вакытта, юлда чакта, аның авыруы кискенләшә. Ибн Сина кешенең беткәнен, үз-үзен дәвалый алмаячагын яхшы аңлый. Ул үзен дәвалаудан баш тарта. Минем тәнем белән идарә иткән көч артык идарә итү сәләтеннән мәхрүм ителде. Моннан соң инде даруның да, дәвалауның да файдасы булмас. Ибн Сина көннәр буе шушы авыр хәлдә яши. Ахыр чиктә Аллаһы Тәгалә аның бу дөньядагы тормыш юлына нокта куя. Ибн Сина Хемаданда җирләнгән. Аңа 57 яшь була. Көнбатышта Авиценна, ислам дөньясында Шәйхли Рәис буларак танылган әлеге бөек галим 1037 елда вафат була. Ул 220 әсәр авторы. Фәннең һәр өлкәсендә диярлек ул яңа фикерләре белән алга чыга. Аңа кадәр кешеләр рухның канда урнашканына инанган. Ибн Сина исә канның төрле матдәләр ташучы бер сыйыклык икәнен аңлата. Нәкъ менә ул судагы микробларны ачыклый, дистәләгән чирдән дәвалау чарасын уйлап таба. Әмма күпме кешене дәвалаган Ибн Сина үзенә ярдәм итә алмый. Тән яшәр өчен рухка мохтаҗ. Рухның яшәешен дәвам иттерер өчен исә тирә-юнь дә, заман да кирәк түгел. Бу Ибн Сина әйтеп калдырган сүзләр. Ахыр чиктә Ибн Сина тән өчен кирәк булган заманнан һәм аның рухын билгеле бер чикләргә ябып куйган тирә-юньнән арына. Кара туфрактан алып Сатурн йолдызына кадәр һәр табышмак та шишелде. Бөтен нәрсә ачыкланды. Һәр сер шишелде. Һәр табышмакның җавабы табылды. Тик әҗәл табышмагы һаман да җавапсыз кала бирә. Фильм Яңа гасыр телерадиокомпаниясының Дубль видео студиясында тәрҗемә ителде. Төрекчәдән татарчага тәрҗемә итеп текстны Раил Медбаев укыды.